Зейнің 6-нчы мәктәбендә 2-14-46 һәм 14-47 сайлау участоклары урнашкан. Биредә иртәнге сәгатьләрдән үк җанлылык хакимлек итә. Халык ашыга-ашыга сайлауларга килә. Бер участокта барсы меңнән артык зәйле үз тавышын бирәчәк. Безнең участок сәгать иртәнге 8-дә ачылды. Ул бик матур ачылды. Рус гимны һәм Татарстан гимны безнең яңгырады участокта. Һәм безгә бик шатлыклы булды. Сәгать 8-дә бик күп сайлаучылар соны булды. Сайлау участогы тиешле куркынычсызлык чаралары белән тәэмин ителгән. Һәр сайлаучыга уңайлы тавыш бирү шартлары булдырылган. Күп еллар эчке эшләр бүлегендә хезмәт куйган Алексей Фролов тормыш иптәше белән иртәдән сайлауларда катнаша. Сайлауларда да актив катнашкан кеше инде без. Диде. Аннан соң Горбачев, Ельцин вакытындагы илнең таралган вакытларында яшәгән кеше. Вот, бүгенге көнне менә шул таралган илне үз кулына алып, шушындай яшәргә рәхәт Россия ясаган кеше өчен тавышымны бирдем. Дөньяда тоже тынычлык булырга тиеш, бездә генә түгел, бөтен дөньяда, бөтен илләрдә. Шуның өчен менә без үзебезнең президентка бу хәзер менә булачак президент инде мин сарада әйтәм, мин голосовать иттем. Участокта тәүге тапкыр үзләренең гражданлык бурычларын үтәүчеләрне, шулай ук гаиләләре белән сайларга килүчеләрне көтәләр. Илебез президентын сайлау 3 көн дәвам итәчәк.